Дәуләтшинді шақырамыз. Ғазизларым, bu залда бик шәрәфле дустыбыз бар. Дуслар, ул бит шундый кешеләр. Алар жанма килсә, шатлык конышларда мәртәбә бирелә. Булса кайгы хәсрәтләр дә тарала. Хәзер Альфред Дәуләтшин ихлас мәхәлләбезнең асас корылышына хайыр дугасын бирүче, еллар дәвамында юлыбызны яктыртучы Рауф Юсуф улы Хасановны шақырабыз. Рәхим итегез, Гали җәнапләре, Рауф Юсуф кардәшебез. Уфа шәһәренең Киров районы Ихлас мөселман дини оешмасының рәсми бүлегенә таныклык Хасанов Рауф Юсуф улы исламга иң яхшы хезмәт итүче медаль белән бүләкләнде. Әйе, кардәшләр, ана шулай Исмәгыйль Гаспралы җәнапләре булай диде. Мәхәллә ул дәүләт ишендәге дәүләттер. Бүген Рауф Юсуф улы Хасанов Ихлас дәүләтенең иң югары бүләгенә лайык булды. Анда исламга иң яхшы хезмәт итүчегә дип язылган. Алтын тәңкәнең икенче тарафында син иманыңнан булган гамәлеңне күрсәт. Амин. Гамәлеңә күрә иманыңның кышын әйтермен дип язылган. Рауф Гали җәнапләре, рәхим итегез. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм кардәшләр. Мондый бүләк не булгач, әйтер сүзем бар. Мөхәммәд хәзрәтләребезгә без аның белән бер районнан бергә бер мәктәптә укыдык, бер интернатта тордык, бер бүлмәдә хәтта яшәдек. Шәл алтын кебек ялтырап. Гомер бакый безнең юллар параллель барды. Миякә мәктәбен бетергәч, Башкортстанның Миякә мәктәбен бетергәч, Уфага бардык. Ул медицинска керде, мин Уфимский нефтяной институтка кердем. Медицинска бетергәч, ул кандидатскийны яклады, аннан мәдрәсәгә кереп укыды, аннан Төркиягә барып кайтты, аннан инде менә Ихлас мәчетен төзеде. Мин эшли барып иттем. Директор заводы булып, менә Аллага шөкер, бүген көндә мин Казанда, Уфада, Казан белән Уфа алар туган колы бар. Без Мөхәммәд хәзрәтләре дә шундый, Аллага шөкер, безнең туганның җипләре үзелми сакланып килә. Мин аңа уйладым, нинди шундый якын дустыма, туганыма, нинди бүләк бар икән дип шуннан иң зур бүләк безнең Коръән Кәрим. Коръән Кәримне бүләк итәргә булдым. Бу безнең бабаларыбыз берничә тапкыр ташта бастырылган типографический способын дип әйтгәндә, шул китапны безнең бабаларыбыз бастырган һәм менә мөфти хәзрәтләре килгәч, алардан шул китапны бастырды. Менә шуның бер Үзләрем Коръән Кәримне сезгә күрсәтеп бирдем. Шуннан инде яңа безнең эшли башлаган Альфред туганыбызга ул бик актив аңа да бүләгем бар. Менә бу сүзлек төрек, татар сүзлегенең нигезләре, менә бу словарь тюркских основ романо-германских языков. Менә бик кызыклы, менә Аталулла Хусейновлар эшләгән бу сүзлекне. Бу сүзлек испатлый татар теленең нинди бийек икәнен, татар теле биргән күп
халыкларның тіліне негіз, бұл болсымы рус тілі, бұл болсымы инглиз тілі, бұл болсымы неміс тілі, бұл испатлы һәм шушы китап белән сез испатларсыз татарның кем икәнен сезгә Рәхмәт үзегезгә. Аллаға шөкер. Бу дөньяның иң бұрынғы халыклары, греклар да, гарәпләр да, әрмәни халкы да иң зур бүләк ул китап. Аллаға шөкер. Мөселманнарның иң дәрәҗәле, иң кыйммәтле китабына Коръән Кәримгә без бүген лайыклы булдык. Рәхмәт сезгә, Рауф кардәш Юсуп улы. Иманығыз әнә шулай көчле булсын. Басқан эзләрегезгә гөл яусын. Газизләрем, бүген безнең йөрәкләребез сагышлы да, моңлы да, шатлыклы да. Сагышлы, чөнки сөйкеле пайгамбарыбызның Мәүлид айы. Моңлы, чөнки пайгамбарыбызның бу бит вафат иткән айы. Шатлыклы, сезнең белән күрешәбез. Бүген залда безнең өчен җан атып гомер кичергән милләт анабыз да утыра. Безнең Башкортстанда аны шулай диләр. Фәния Әхмәт кызы Хуҗа Әхмәт. Ул бүген арабызда. Бүген сезгә йөрәгебезнең иң саф җиреннән вулкан булып ургылган хисләребез бар. Фәния Әхмәтовна, чыгыгыз әле бүген безнең сәхнәбезгә. Күтәрелегез әле. Казан халкы безнең милләт анабызны тагын күрсен әле. Жылда татар мусульман календарын чыгарырга тотынгаш, материал таба алмагач, язмалар таба алмагач, Уфада безнең Рауил абый бүтәбе бар иде. Рауил абыйны эзләп киттек. Рауил абыйны таптык. Ул ислам калиме, ул шәркият калиме иде. Ул безнең беренче консультантыбыз булды, ул безнең ярдәмчебез булды. Ул безнең авторыбыз булды. Һәм ул безгә үзенең шәкерте Мөхәммәд хәзрәт белән таныштырды. Һәм Аллаһның рәхмәте булсын. Шуннан без календарьны чыгара башладык. Безнең ул елларда бер кемдә дә Коръән дә юк иде, кыйбадәт исламия дә юк иде, намаз да укый белмидек. Аллаһның рәхмәте без шул көннәргә ирештек. Һәм Мөхәммәд хәзрәт инде ширек гасырдан күбрәк безнең Рауил абыйның эшен дәвам итә. Ул безнең консультантыбыз да, ул безнең ярдәмчебез дә. Бик беләсегез килсә, ул безнең календарыбызның авторы гына түгел, ул аны таратучы да. Мен календар чыгу белән минне җибәрәбез дә. Бик аптырап калам инде. Бездә андый хәзрәтләр юк дигән булам, сез нишлисез дигән булам. Ул әйтә, мин аны алып кайтам да, мәчетнең бер пышмагына иен дә куям. Ничек акча җыясыз дим. Менә календар алган кеше шунда акча салыгыз дип әйтәбез ди. Кем сала, кем салмый күбрәк ди. Календарга акча җыела ди. Алланың рәхмәте булсын. Һәм менә безнең күз алдыбызда илаһият оешты. Кем илаһиятны кирәк диде, кем кирәкми диде. Без илаһиятның беренче концертына бардык. Ondan соң 10 ел элек илаһиятны шакырып китердек. Төзүчеләр дворисы халык белән шыгырым тулды. Бүген ниндидер бер аңлашылмаушылык килеп чыккан, ниндидер Тинчурин театрында да булган дигәннәр, монда да була дигәннәр. Һәм безнең күп халкыбыз менә монда бүгенге бәйрәмгә йөгереп килде. Тинчурин театрыннан монда йөгерделәр. Бу Аллаһның бер мөгъҗизасы түгелме? Без бу илаһиятны бик яратабыз. Һәм сезнең дә аларны яратуга шигебез юк. Монда Мөхәммәд хәзрәт шулай инде. Ул безгә дә күп бүләкләр
балалар ташыды, қазылар ташыды, бүлектер ташыды. Hem ул бүлек бирерге үйретті. Біз бүлек бирерге үйрендік. Hem mine bu ilahiyetke yüzümüzde bülekler alıp geldik. Hem olarga barısına da şu büleklerimizni topşırıga rıksat ettiyiz. Fani Ahmetovna, en başta biz tapşırıgalı. Mine Fani Ahmetovna, sizin gözleriniz tüslü zenger. Bu İran biruzası jevherlerinden işlengen savutlar sizin vaylagizge nur bulup kuşulsun. Allah'ın rahmeti. Fani Ahmetovna, vülak alu elbette bir kümülle, lakin o bir cevaplı bit. Sürgüler yaratam. Mine ondan min kişilerge indiler isim kuşurga yaratam. Hem mine bu alfabet biz indi isim taptık. Yeş Muhammed. Allah'ın rahmeti. Mine tırbaşı kasammıştım. Hepimizin mine bu aramızda ok yok. Mengi tuzan diş bitirman, bakta diş bitirman. Kuşka ışık İlk rahmet sizge uşak bilgisiniz. Ufada görüşüp biz. Ufada var mıyız? Ufada ufayı. Tabi siz de bizden masalımızı yaratıp gittiniz. Fani Ahmetovna rahmet. Rahmet. Ne kadar can barakat, tanıga sihat birdi. Faniye Hoca Ahmet. Hazır sahnamızın türüne bütün dünya Tatarları Kongresi'nin orunbasarı Rifkat Ulu Mars Tukayev Gali Janaplarını şakramız. Rahmet. Assalamu alaikum, muhterem milletteşler. Biz bugün Ufa şehrining İhlas Mescidi vakilleri, şulay ilahilar türkümünün Pazanda kilüğüne bir şartbız. Özümüzde Ufaga bargan sayın her vakit İhlas Mescidini ziyaret kılırga tırışabız. Hem mine filmde de görüp gittiniz. Bu her daim kırmızı yası gibi kaynap durur. Elbette 5-10 minutluk filmlerine onların bütün işçiliklerini sanıp gitmek mümkün değil. Lakin onlar şın mağnasında zor işler başkarırlar. Bunun için büyük zor rahmet sizge. Mine bizning her bir meşitimiz, her bir din ehlimiz, her bir ziyalımız, milli uyuşmalarımız şulay pulga pul tutunuşup işlegen işratta milletimiz saklanıp kalır hem onun kileşegi bulur. Mine şu İhlas Meşidi, Taşlandık Uluş Kinoteatrın, Ufanın Taşlandık Uluş Kinoteatrın
бүгінгі күндә шундай дини, мәгърифәти, милли үзәк хәленә китергән Мөхәммәд хәзрәткә шиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез. Ул үзенә айрым бер ихлас дәүләтен, ихлас дөньясын корды. Мөхәммәд хәзрәт бик зур рәхмәт. Һәм бүгенге көндә инде әйтелде, аның эшен дәвам итүче Альфред хәзрәт дәүләтшин. Ул бер вакытта бөтен дөнья татар конгрессының бүгенге көндә Башкортстандагы вәкиле. Аңа да уңышлар телибез. Һәм рөхсәт итегез, сезгә Мөхәммәд хәзрәт һәм Альфред дустыбыз бөтен дөнья татар конгрессының бүләкләрен тапшырырга һәм Илаһият төркеме әгъзаларына да безнең бүләкләр. Сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик. Рәхмәте ва мәрхәмәте шексез дәрәҗәдә киң булган Аллаһ исеме белән газиз муслим ва муслима кардәшләребез, хезмәти Коръәньядә тугры arkadaşlar, телләрендә Раббimiz Аллаһ кәлимәсен һәм йөрәкләрендә сөйүкле пәйгамбәребез Хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның mübarek ismin yürütüşü insan muhteremleri. Bugün Başkistan Müslümanları Dini Hazretine karagan İhlas Mahallesi İslam yıldızlığında sizlerge Mevlid programımızın takdim ite. Bu hayran tamaşamızını başlayız. Kişilik dünyasının en üstün zatı Uluğ Peygamberimiz Tumuşun bilen bizlerini sevindirdin. Hoş geldin bu cihanga ya Resulullah. Ahlen ve sahlen. Merhaba ya merhaba. Rabbimiz Allah'ın İnnallahu ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Dürüstlükte Allah Teala'da, feriştelerde Peygamberimizge salavat eyte ayat celilesine dayanıp hem de Allah Peygamberimizin unutula başlagan bir sünnetimni maydanga çıgaruşuğa men şahit savabı yazarmın deyip buyurgan hadis şerifine dayanıp Büyük İslam alimleri Kastalani, Süleyman Çelebi tarafından mahsus icat edilen Mevlid kitabı boyunca hazırlangan kasideler oku, salavat eytu gıybedetini takdim ederiz. Ey Allah'ın kulları! Biliriz ki her peygamberinin ümmeti, özünün peygamberinin tarihini, onun getirgen mirasını öğrengen. Bu hakikatka Müslümanların da ayrıca köngül salığı ne kadar kurkam gameldir. Haberiniz bulsun. Bundan 3 yarım asır evvel bir İranlı imamı İstanbul şehrinde vaaz okuganda
Muhammed peygamber başka peygamberlerden üstün tügüldür diyen fikrini eyte sala. Bu zamanın büyük alimlerinden bulgan Süleyman Şalabi hem mujtahid Kıstalani mına korata kanagatsizlik bildireler. Hem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah peygamber, soңғы peygamber buluğu hem onun faziletleri hakkında Mevlid kitabın icat edip peygamberimizge medhiye kasidelerin hem salavat eytu örneklerin başlap jibereler. Bu tanlar, bu irteler turmuş sahnamizge ana şulay mukaddes güç bulup kirdi de asıl maksatımız Allah'dan olup halklarımızga, millet ullarımız hem kızlarına eriştirmeyi nasip eyledi. Ana şulay imanın kamil derecelerine kavuşkan buluruz. Bizler doğrulukni, adaletni taba aldık iken, hakikatni tanıdık iken şüphesiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünneti bilen kile aldık. Ol bulmasa biz hakni hak itip tanıyalmaz idik. Her nerse biz bilen. Ona buruşlubuz, canımız hem kanımız, ruhumuz hem şığılımız bilen. Canım fida olsun senin yolunda. İsmi matur, üze matur. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu cihanda kılgan işleriniz izgi bulsun. Matur işleriniz köngüllerinizde kalsın. Мәңгі yaşagız Muhammed ümmetleri. Hazır, sevgili Peygamberimizin ümmeti bugün kişi bizge nur üstüne nur bulup Tataristan Yazıcılar Şurası Reisi Danil Salihov sahne bizge şakıralım. Rahim etiniz Danil Ali Janapları Salihov. Hoş geldiniz bizden beyramimizge. Esselamu Aleyküm muhterem Müslümeler, haciyeler hem de indi bizning qonaqlarimiz. Bizning bugün zalımızda olma düşerlik orunda olmaz idi. Bugün halkımız
татар милләтенең асыл улы безнең Рафаил Сәгъәбиевны хәзергесе минутларда җир куенына төшерә. Менә бу бүгенге Коръән сүзләре аңа да барып ирешсен. Шуңа күрә дә бераз гына безнең язучыларыбыз да, сәнгать әһелләребез дә, театр әһелләре дә шунда. Сез инде безне гафу итегез. Әмма ләкин бүгенге шушы сезнең чыгышыгыз аның рухына барып ирешсен. Хөрмәтле мөслимәләр, без беләбез, тарихта без беләбез, Садри Максудины да беләбез, Гаяз Исхакины да беләбез. Санап китсәң алар шактый. Алар безнең мәдрәсә белемнәре алып, җир шарында үзләренең исемнәрен күрсәткән. Стамбул, Төркия парламентларында депутатлар булган. Һәм шул ук вакытта Сорбонна университетларында чыгыш ясаган егетләребез мәдрәсәләрдә укып, җир шарында татарның кем икәнлеген күрсәттеләр. Безнең изге Башкортстан җирендә бик күп туганнарыбыз туфрак булды. Менә күптән түгел генә башкорт һәм татар халкына мөкаддәс эше белән күренгән Мостай агага 100 яшь булды. 100 ел булды. Барыбыз да белгәнебезчә, безнең Ризаетдин Фәхретдиновка 60. Менә булар бер Башкортстан Уфа зиярәтенә җирләнгәннәр. Әле күптән түгел генә безнең язучыларыбыз бирегә анда барып зиярат кылдылар. Менә шушында да Мөхәммәд хәзрәт безнең язучыларыбызга күрсәткән эшләрегез өчен менә дә ул гына да түгел. Без Казан халкы үзебез һәр вакытта да сезнең мәчеткә киблабыз итеп карыйбыз. Һәм анда барган сайын сыеныр урын табабыз. Рәхмәт сезгә. Менә Фәния туганыбыз, мөслимәбез чыгып, ап-пак сөлгенең бер башында башкорт булса, икенчесендә татар булса, менә шушы ак юл ике милләтне тоташтырсын һәм матур иттереп яшәсен өчен матур үрнәк күрсәтте. Әйнә менә бүгенге безнең Афарин Акшуралар нәселеннән килгән Акшурабыз һәм сезнең нигез салган шушы мәчетегездә шушлай ихласлы төркемнең булып, бу әле безнең Россия илендә беренче төркемдер. Рәхмәт сезгә. Без җыр белән дә, сүз белән дә аларны һәр вакытта да халкыбызны зурларга тиешбез. Һәм рөхсәт итегез, сезнең игътибарыгызга сезгә Татарстан Язучылар берлегенең рәхмәт хатын җиткерергә. Монда безнең барыбызның да эш сүзләре һәм теләкләре һәм рәхмәтләре язылган. Һәм безнең дә 85 еллык иде, 85 еллыкка чыгарылган язучыларның тарихы. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, газиз халкым. Әлбәттә, бүген матәм көнедә. Рафаил Сәгъәбиев моннан 7 көн элек Башкортстанның Стәрлетамак шәһәрендә җырчы Шагиевларның юбилей кичәсендә катнашты. Безнең студия аңардан бик матур язмалар алды. Аны милләткә ирештерүләр насыйп әйләсен һәм мөнәсәбәтеннән файдаланып Рафаил Сәгъәбиевның яташак җирләре кызыл балчык булып, юрганнары кара туфрак булса да, аңа сөекле пәйгамбәребез Хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең шәфәгатендә булып, пәйгамбәребез белән тарафдар булсын дип дугалар кылмактабыз. Дәвам итәбез. Сәлам булсын Рәсүлләрнең иң соңгысы Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә бәхетебез хакына Аллаһ Тәгалә белән мөнәсәбәт итүчегә сәлам булсын. Кыямәткә кадәр дәвам итәчәк телләр белән
Allah'ın güzel isimlerin nakış ituşiga. Selam bulsun ümmetine nasihatin anlatışıga. Suyunuşunu kileşekke yollaşıga. Selam bulsun yeryüzün üzerine meşrit kılışıga. Selam bulsun kemsitilgenlerinin yaklaşısına, gariplerini, miskinlerini merhamet kanatı astına yiyuşuna. Selam bulsun milyarlar arasında ayak izleri cennetke yönelişige. Selam bulsun 100 yıllar devamında yılmaygan hem kıyametke kadar yılmayacak gözlerinin nuruna. Selam bulsun suyu hem muhabbet şişmesine. Selam bulsun Medine'nin ruhunda buluşuna. Selam bulsun yılmayganda kışları yoldurap yeryüzün yaktırtışıga. Yüreklerge, gönüllerge ilahi nizam virüşüge. Selam bulsun Hadişe'nin yarına. Selam bulsun Zeynep, Ümmü Gülsüm, Rukıya, Fatima'nın etkesine. Selam bulsun Hazreti Ali'nin babasına. Selam bulsun Hasan'ın hem Hüseyin'in kortatisine. Selam bulsun Utkenlerinin hem Kileşek'nin efendisine.
Selam bulsun Allah'ın peygamberine, selam bulsun Allah'ın Resulüne. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, aleyhisselatullah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, aleyhisselatullah. Bismillahi bedettu kalami ve salati ve selami. Bismillahi bedettu kalami ve salati ve selami. المدلل بالعمام محمد رسول الله. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, aleyhisselatullah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, aleyhisselatullah. إن أسدت فاحملوني أو أحدثت فاغفروني. إن أسدت فاحملوني أو أخطأت فاغفروني. يفنى ما في هذا الكون ولا يبقى إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه الصلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه الصلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه الصلاة الله. اللهم صل على سيدنا محمد سيد الغرب والعجم وإمام المكة والمدينة والحرم وترجمان لسان السلف والكرم وعلم الإنسان ما لم يعلم أصله نور ونشره آدم بعضه موحد خلقه مقدم اسمه الشريف مكتوب على اللوح المحفوظ بياقوت الجوهر والقلم. جسمه الشريف مدفون في المدينة المنورة والحرم فالبال رآه التباه ولم أسلم منبع الشقاوة يوم الحشر والندم منبع الشقاوة للغاصين قائلا يا رب سلم يوم يا ليت اتخذنا ترابا تحت القلم. أمتي أمتي وأمتا يا ذا اللطف والكرم فينادي المنادي من قبل الرحمن الأرحم قبلت شفاوتك يا نبي المختار
ثم رضي الله تعالى عن أبي بكر وعن عمر وعن عثمان وعن علي الكرم ثم رضي الله تعالى عن خادم شريعة الإمام الأعظم وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الصبح بدا من طلعته والليل نجا من غفرته فاق الرسل فضلا وبدا واهدى السبل من لهلته كنز البرر مولى النبل هادي الأمم لشريعته أزكى النسب أغلى الحسب كل الغرب لخدمته سقط الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته نال الشرف والله كفى غم سلف من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالغز لنا لإجابته Peygamberimizin suyu, ana itaat itu, anın mirasın, kiler bunlarımız, altın nesillerimize iliştirir, bu büyük nimettir. Rabbimiz Allah buyurdu ki, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Bugün sizin dininizi mükemmel ettim. Sizge digen nimetimni tamam ettim. Hem sizin için hazırlangan İslam dinen hub kurdum. Ey Allah'ın Resulü! Halkımızla en büyük ihsanlarından bulgan akıl, fikrin senden alsa akıldır. Köngül, senin suyun bilen dolu iken köngüldür. Senden yirak bulgan her akıl divanadır. Senden başkasına uygan her yürek öyledir. Göz, senin nurun bilen görmese sıkırdır. Kulak, senin diyenlerini duymasa sankırağıdır. Allah'ını tanıtkan sen, Kur'an'ı da bizge getirgen sen, maddemizni hem mağananı iletken yana sen.
Rabbimiz Allah buyurdu ki: "La nufarriku beyne ahadin min rusulihi." Şanki biz Resullerini birisini ikincisinden ayırmayız. Barısına da tigiz ışanabız. Ayet celilesin bir miğraç bulagi bularak getirgen Peygamberimizin yerşinleri. Peygamberim, senin için gözlerimden akar yaşlarım var. Peygamberim, senin için başlarında akarır şaşlarım var. Muhabbetten Muhammed oldu hasım. Muhammedsiz muhabbetten ne hasım. Peygamberim, senin nurun bilen bugün Başkırtistan, Tataristan kugünden jitaplaşıp öttük siznin bilen salavat köpründen. Halkım muhabbetim, vatanım sultanatım. Ya Rabbi, Allah Zülcelal Hazretlerinden bütün Muhammed ümmetlerine hayırlı ömür, selametlik, bahit, baratik, bahit tilep dualar kılmaktayız. İman yüreklerinizin yaptısı, Kur'an köngül gözlerimizin bahit bakşası, zikrullah ömür geçirgende kulaklarımızga ruhi mum bulup, muhabbetlerimiz saf hem jevherli bulsun. Gaziz millet, karşınızda Ufa baş kalabız, İhlas Meşte'nin ilahiler halk ansamblı, nefislik jitakşisi, Başkırtistan'ın hem Tataristan'ın at kazangan sanat işliklisi, kompozitör Afarin Akşurin, bizden yigitlerimizge hem kızlarımızga mine şuşu zatlı kiyimlerini giyindiruşi, bizge bulat ituşi Tataristan hükümeti hem bütün dünya Tatarları Kongresine men rahmetlerimiz var. Ana şunun için bugün ne süyüklü Peygamberimiz iletkençe ya güzel şükür itik, ya bir dünya tuturgançı, ya bir köngül tulgançı. من الشيطان الرجيم
Süykli Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, merhamet etkenler merhamet görür. Süygen kişiler süyülür. Unutmagan kişiler unutulmaz. Bugün biz baxtlı, biz baxtiyar diyerge hakkımız var. Çünkü bizge öz halkımızın, hükümetimizin imanın körerge nasip eyledi. Bugün Kozan merkezimizin en yaxşı binasında bizning programmamız süykli Peygamberimizge bağışlangan Mevlid merasiminin şuşunda ötkürülüğü şunun kürkem bir delilidir. Naq Riza Fakhreddin aytgancha biz bita turgan qavm tugil, belki dünyada mangu turur ham boshqa millatlar bilan yer yuzidan foydalanib yashar ishim kelgan millat bolalari. Naq shoir aytgancha biz mangulik xalq, lakin mangulik ul Alloh Taola'ga xos sifatdir. Biz quyosh gibi. Bu cihanda quyosh ne kadar yaşasa, bizning xalqimiz da şu kadar yaşayacaktır. Ana şulay. Alemlerin Rabbisi Allah ismi bilen
Anın emri bilen udhulu fis-silmi kaffete. Iminlikka birleşip kavuşuyuk. Nak İsmail Gastralı aytgancha, g'imir kechirganda şolay bir bo'lib, tiri bo'lib, iri bo'lib, g'amalda ham fikrda bir bo'lib yashaylik tuganlar. Bilingizki, bir tilda siylashganlar tugel, bir niyatda bo'lganlar gina maqsadlarına erişir. G'imir kechirganda tik Allah'ın gina qili, Ulug' Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin layıklı ümmeti hem kıyamet oldundan kileşek İmam Mehdi'nin layıklı askeri bulup g'imir kişiruler nasip eylesin. Allah bizlerini imansız etmesin. Allah bizlerini akılsız etmesin. Allah bizlerini işsiz, malsız etmesin. Allah bizlerini vatansız etmesin. Allah bizlerini bayraksız etmesin. Allah bizlerini askersiz etmesin. Sevgili Peygamberimiz buyurdu ki, eğer de sizin sanınız 40'tan arttı iken, demek siz bir asker. Allah'a şükür, bugün şu zalda 50 asker bizge qarab otura. Rabbimiz bizni askersiz etmesin. Allah yolu birdir bir, la ilahe illallah. Allah yoluna birdir bir, la ilahe illallah. Ul birdir birliktir, ul la ilahe illallah. Ul birdir birliktir, ul la ilahe illallah. Tilşe kungil durmedi geleye Allah. Kimse kuvve durma diye kaleye Allah. Rahimde o Rahmanda la ilahe illallah. Rahimde o Rahmanda la ilahe illallah. Allah yolu nurludur, la ilahe illallah. Allah yoluna nurlanır, la ilahe illallah. Fakat şu yoldan yürü, la ilahe illallah. Fakat şu yoldan yürü, la ilahe illallah. Eğer iki cihanın yaktılığın dilesen, Eğer iki cihandan yaptığın dilesen, tutana bir gen sözün, la ilahe illallah. tutama bir gen sözü, la ilahe illallah. Ey Kozan halkı, bugün sizni Ufa'nın yüreği bulgan İhlas Meşte'nin ilahiler ansambli sizni selamladı. Halk ansambli ilahiler demek Allah yolunda buluşular. Allah'a itaat etuşiler mağanasına kiledir. Nefislik yetakçısı Başkürtistan'ın
һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Уфа Нур Татар дәүләт театрының музыкаль җитәкчесе, композитор Афарим Акшура. Браво! Башкортстан Республикасы Дуслык ордены иясе, Мифтахетдин Акмулла исемендәге премия лауреаты, Ихлас мәхәлләсенең мәҗлес рәисе һәм Ихлас мәчетенең беренче имам хатибы Мухаммад хәзрәт Галлам. Сезнең игътибарыгызга Ихлас телевизион студиясының хезмәтен тәкъдим итәбез. Дөнья Коръән Кәрим укый. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дөнья Коръән Кәрим укый. Әйт, шунысы хактыр ки, бәндәләр белән барлык җиннәр бергә җыелышып, берсенә берсе ярдәм итешсәләр дә, Коръәнгә охшаш башка китап мәйданга китерә алачак түгел, дигән. Дөнья Коръәнсез яши алмас. Чөнки Коръәннең инүен бу җиһан 5 миллиард еллар чамасында көтте. Аллаһның Хира тауында Җабраил алейһиссалам ярдәме белән Пайгамбарыбызга «Икра бисми раббика аллази халака» уку аяты белән индерелә башлаган Коръәнне хәзерге вакытта миллиардларча кешеләр укый башлады. Күкләрдә һәм җирләрдә булган барысы да Аллаһны зикр итәләр. Дөньяда Коръән укылгач, караңгылык таралды, җансызлар терелде, йолдызлар нурланды. Ул көннән башлап бу көнгә кадәр дөнья тында алмыйча аны тыңлаганнарга Коръәнне укый. Һәр заман җир йөзенең бар тарафларында да миллионнарча кешеләр Коръәннең сүзләре белән Аллаһыга шөкр итә. Дөньяның бар ягында да мөселманнар Коръәнне иң кәмендә 10 тапкыр башыннан ахырынача укып чыгалар. Шул вакытта дөнья атмосферасы Коръәннең миллиардларча баскысын табигатьнең йөзендә ясый. Һич арымыйча 100 еллар дәвамында өзлексез Коръән укучысы бардыр бу дөньяның. Аны тыңлаган йолдызлар елмая, гөлләр назлана, галәм аңа симфония булып үзе кушыла. Туктаусыз әйләнештә булган дөньябызның Коръән укучыларын галәм үзе тыңлый, хайран тамаша итеп. Коръәннең Аллаһ тарафыннан индерелгәненә ышанмаганнар. Үзләре бер китап язсыннар да, аны дөньяга укытсыннар һәм галәмнәргә тыңлатсыннар. Яисә китапларын үлем түшәгендәге бер ширле кешегә укытсыннар да, аңа тыңлатсыннар. Яисә аны ахирәттә булучыларга багышласыннар. Каберләрне һәм кабердән айырмасы булмаган дөньяларны аның белән нурландырсыннар. Яисә бу китап белән тереләрнең калп һәм рухларына тормыш бирсеннәр. Мәгънәсен белгән һәм белмәгән һәр кешегә, һәр тын алышында аның белән хузур һәм рахат бирсеннәр. Яисә аның белән әүлияләр җитештерсеннәр. Аның белән падишаһларга һәм кулларга, галимнәргә һәм наданнарга бергә дәрес бирсеннәр. Аның белән халыкларны тәрбия итсеннәр. Аның белән җир йөзенә гаделлек таратсыннар. Аның белән ширлеләргә шифа бирсеннәр. Аның белән кешеләргә һәм җиннәргә дөрес юлны күрсәтсеннәр. Аның белән 100 еллар дәвамында
кыйтгаларга сылтанлык итсеннәр. Аның белән иң усал халыкларның начар гадәтләрен тиз арада ташлатсыннар. Аның белән иң кыргый милләтләрне мәдәнияткә ирештерсеннәр. Аның белән галәмнең китабын укытсыннар. Аның белән кояшны, айларны, тауларны, диңгезләрне, кышларны, чәчәкләрне сөйләштерсеннәр. Аның белән дөнья һәм ахиратны бер китапның битләре кебек әйләндереп укытсыннар. Ул китап турында меңнәрчә җил китап язсыннар һәм аның һәр хәрфеннән бер кыйммәт чыгарсыннар. Аннан соң куллары белән язган китапны китереп 100 миллионнарча кешеләргә яттатсыннар. Миллиардларча кешеләргә гасырлар буена кабат-кабат кытсыннар. Һәм бер хәрефен дә үзгәртмичә аны 100 елларча сакласыннар. Галәмнәр әфәндесенең ничек мөгъҗиза күрсәткәнен 14 гасырдан соң күзләре белән күрергә теләгәннәр, я дөньяны Коръән укыганда тыңласыннар, я мөселман намаз укыганда тамаша итсеннәр. Я булмаса 14 гасыр Коръәннең дәүрләргә укыган фәрманын тыңлатсыннар. Әгәр кулыбыз Мөхәммәдкә индергән Коръәндә бер шигегез бар икән, әйдә, аңа охшаган бер генә сүрә әйтеп карагыз. Аллаһтан башка бөтен булган ярдәмчеләрегезне чакырыгыз, әгәр әйткәнегез дөрес дисәгез. Бакара сүрәсе 23-нче аят. Башкортстан шундый илләр, анда туып үскән ирләр идел суын килеп эчми түзми диләр. Җырлаган җыры да аның гаҗәеп моңлы диләр. Хәзер игътибарыгызга Ихлас илаһиләр ансамбльнең кызлары һәм егетләре башкорт халкыбызның моң һәм җыр җәүһәрләрен тәкъдим итәләр. Kurayda Ufa Sangat İnstitutu talebesi İlşad Nabiyullin.
Татар дәүләт театрының артисткасы Лина Ганиева. Lina Ганиева. Шагыйрь.
şair Rişad Amirov. Ey baskan izlerim kalsın, sizden baskan izlerde deyip yaktaşımız bugünkü beylemge ışa kona aşkınıp kelgen. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kadir ve izzetli aziz milletteşlerim, Müslüman kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayayım. İhlas bilen tilekni, aklık, soflık yürütsün. Her bir gönül yürekni. Allah'a ışanıp, inanıp, iman kesin. Gözlerimiz, yüzümüz, izgilik nurun sipsin. Onlarını hürmetli kişi bulayıp kişiye. Şul şakta yaratırlar bizni varlık kişide. Halellerden haremni ayrığa kündirik. Nefesinin azgın hisin bolaşaktan sündürik. Şeytan suyu ziyanın gıybretler itip süyleyik. Kişilerin köngülün ayıp turmuşka keliyik. Bir yaşayız dünyada edemşe gitsek idi. Tuğan, turgan şirlerini gül bakşak gitsek idi. Rahmet. İlahiler Halk Ansamblı Kazan halkına üzerinin müzikal güçlenişin takdim eder. Kompozitör Afarim Akşur'un ışkartığında Kıraşın Tatarlarının jır cevherlerinden şilak şilak jir jilak.
Hazır Kazak halkına yüreğimizden saf jirinden çıkan fazıl şişmesi erişsin. Halkımızın cevherlerin Afarim Akşuri çıkarttığında sizlerge hediyeden müzikal kuştanaş kısın. Aziz dostlarımız, bek sağınıp kelgendik. Bugün barımızda da şu jırlarımız bilen yüreklerimizden übemiz. Sandıbaşlar, kögersinler, jıyılganlar, niga biz jıyılmayız. Biz bit, öz ilimizde, öz jirimizde, öz uyumuzda yaşayız. Mana şulay, dertli itip, mınglı itip, yaşayık ali, yaşayık tuğanlar. Azizlerim,
Ana şulay. Ana şulay. Jır bilen, mıng bilen. Bizning dinimiz turmush dini. Bizning dinimiz ol o'qi bishni, bitir ishni tugil. Turmush dini ol ibodatning o'z vaqti bor. G'amal ishning o'z vaqti bor. O'quv o'qituvning o'z vaqti bor. Siyosatning o'z vaqti bor. Ham ko'ngil ochishning, jarmonning da o'z vaqti bor. Demak, naq payg'ambarimiz o'rgatgancha kirpishni o'z o'rnina qo'yu lazimdir. Biz sizlarga Qozon xalqina tog'da ming rahmatlar aytib, alida tog' bir kelajakda ko'rishuv umidlarida duolar qilmoqdamiz. Bugun sizga va'da etgan programmamiz tamam. İsan iman bo'lasiz tuganlar. Sizlarni ilahiylar xalq ansambli salamladi. Yana yıllarda yana kuruşurlar nasip eylesin. Hoşunuz. Ümit bilen şirlanlarız tuganlar.